Хыяллар. Жайның жылы ісі матур көннәрендә җиргә чалкан ятып, кемнең генә булмагандыр болытларга утырып езеп карамаганы. Нинди рәхәтлек, болытларда йөзәсең, хыялланасың, тизрәк зур үсәсе килә. 10 классны бетергәч кем булырга, кая укып барырга, укырга барырга, укытучы, медицина буенча китәргәме. Башта төрле уйлар, сораулар, хыяллар, шулай уйланып ята торгач, му дигән тавышка айнып китәсең, сыер саклап ятабыз икән. Без көтү чыкканча я бөтенләй чыкмаска мөмкин иде. Андый чиракта җәй буе сыерлар безнең карамакта иде. Һәр көнне сыер саклыйсың. Һәрбер урам баласы үзләренең гына туры кигән болын буйларында, урманда иде. Бер карасаң күңелле дә, авырлыгы да бар. Авырлыгы тәмләп кенә йоклап ятканда әни сине йокыңнан уята. Иртәнге йокы бигрәк тәмле бит. Бер уянгач йөрисең инде. Рәхәтлеге шул. Урам балалары белән гел дуслашып, туганлашып бетәсең. Бергә уйныйсың. Авырлыкны бергә җиңәсең. Сыер халкы без балалы чагаларны тыңламаска тырыша иде. Кайбер вакытларны. Шунда бердәм булу кирәк. Әниләр абитка дип җибәргән кайбер тәмле эшкәләрне бүлешеп ашый идек. Балык тотып, уха пешергән чаклар, аның тәмлелеге, каникулның бетүен көтеп ала идек. Чөнки укырга кергәч сыер көтү туктатыла, мәктәпкә йөрү башлана. Башка эшләр кушылып китә иде. Бәрәңгесен алып бетерү дисеңме, чигендеренме, 2 гектар чигендер бирелә. Һәрбер колхозчыга әниләргә булышмыйча булмый. Уку ынтыла иде. Иртән торып расписание белән китапларны сумка тутырасың да, әллү мәктәпкә, тәнәфестә дәрес әзерләй идек. Шигырьләрне дәрестә ятлый идек. Минем фамилия Астан 6-нчы иде. Бер заман укытучы апа, Астан фамилия буенча тотынмасынмы? Апа, мин ятлап өлгерә алмыйм дим. Безгә гел беренче рәтнең беренче партасы кала иде, дус кызым белән. Мин үзем дә яратып бетермидем еракта утырырга. Шыпырт кына безне аңлыйлар иде. Укытучыларыбыз да уртадан сырый башлады. Тәки ятлап бетереп 5 ала идем. Артта калды балачак яшьлек хыяллар. Укытучы була алмадым, балаларны тыңлатып бетереп булмас дип уйладым. Әмма шәфкать туташы була алдым. Кечкенәдән уйнап үскән хыялым иде. Мин пунктта барып буш ампулалар алып кайта идем. Миңа әзерләп куя иде Фишер апа. Шулар белән уйный идем. Хәзер вакытта да күк йөзенә карап ятарга яратам. Хыяллар артта калды. Балачак яшьлек еллары. Болар гына ап-ап мамык төсле. Һаман да каядыр йөзәләр. 20-нче ел.